Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да, паспорт алу аеруча истә кала торгандыр. Чөнки нәкъ шул мизгелдән син үзеңне тулы хокуклы Россия гражданины итеп хис итә башлыйсың. 19 март көнне 14 яше тулган үсмерләр тантаналы рәвештә паспортлар алды. Чарада балаларның әти-әниләре, классташлары да катнашты. Biz özümüz Taşlıer'den geldik. Bizning birinchi balamiz kızımız pasport ala. Anam içinde, özümüz içinde bu bek dokunma gününde. Şakırlar için bek zor rahmet. 21 fevralda men tug'an kun bo'ldi. 14 yosh to'ldi. Ham pasportni ko'pdan kutdim. Ham saqlab qo'ymoqchiman. Паспорт алу улы тормышка беренче җитди адым. Кулларына алган документка сакчыл карарга кирәклеген кисәтеп, балаларны истәлекле мизгелләре белән паспорт виза бүлеге җитәкчесе Роза Маракина, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов котлады. Һәр баланың күңелендә тизрәк үсәсе килү теләге бар. Кыз баламы, ир баламы, менә бүген безнең бер төркем мөселманле райондашларыбызның бу теләге тормышка аша. Алар инде бүген зур булалар. Чөнки бүген кулларыналар Россия гражданы дигән паспорт алалар. Паспорт алу ул бик мөһим вакыйга, чөнки инде син шушы зур илебезнең тулы хокуклы гражданины буласың. Әлбәттә, паспорт алу шулай ук әле зур җаваплылык һәм бурычлар да яки. Шуңа күрә бүген паспорт алган балаларыбыз киләчәктә мөселманыбызның да, илебезнең дә шын лаеклы гражданнары булыр дигән өметтә калабыз. Паспорт тапшырабыз укучыларга. Ул шундый тантаналы вакыйга икәнен һәрберебез беләбез инде. Шуңа күрә без һәрбер укучыга бары тик уңышлар гына юлдаш булсын дигән теләп калабыз. Бердәм Россия партиясының мөселман бүлеге җитәкчесе Фәридә Гайнетдинова укучыларга паспорт тышлыклары, буклетлар бүләк итте. Йөзләреннән сабыйлык чалымнарда китмәгән балалар бу көнне Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булдылар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.